Әйдәгез болып балаларны да яңғарап шақырайық, келгізсіңдер. Большой-большой круг делаем. Один большой круг. Осторожно. Если детки маленькие, вы им помогите. Ярдәмитегез балаларыбызды. Әйдәгез біз қазір білесіз менен де ойын ұздырабыз. Ұшты. Аның үшін біз әти-әниләрне дә bu oyunda qatnaşırga sürübüz. Әйдәгез sizdə шундый кыска гына зарядка ясабыз сезгезгә. Балалар, кулларыбызды куйдык. Мәсәлән, мин әйтсәм, ұшты, каргалар ұшты. Каргалар ұшалармы? Кулларыбыз белән күрсәтәбез. Мәсәлән, мин әйтсәм, ұшты, ишекләр ұшты. Ишекләр ұштылар бит. Кулларыбызны яшерәбез. İktibарlı bulunuz, min sizin белән шаярырмын. Ұшты, тәрәзләр ұшты. Тәрәзләр ошалармы, балалар? Окна летают у нас? Нет, спрятали ручки. Яшердик. Ага. Ұшты, күгәрченнәр ұшты. Күгәрченнәр ошалар, голуби летают. Давайте, покажите, как они летают. Ұшты, күгәрәкләр ұшты. Бабочки летают? Әйдәгез күрсәтәбез. Ұшты, помидорлар ұшты. Без беләбез, помидорлар ұшмылар ау. Ұшты, самолетлар ұшты. Самолетлар ұша, дөрес. Ұшты, имәннәр ұшты.